Мәетхана күптән кирәк булган әйбер инде безнең район өчен. Чөнки хәзерге вакытта кешеләр мәетләре булса, аларны гадәттә үз өйләрендә җуалар. Я булмаса аны туры килә моргларда юарга бит инде. Андый очракларда бик күп. Ул яктан безнең өстебездә мөселман дине буенча дөрес итеп җуарга һәм узатырга ул мәетләрне. Мәетхана ачуга хәзерлек эшләре 1 ел элек башлана. Биредә мәчет картлары яшьләрнең өлеше күп керә. Инде менә узган җомгада мәетхана рәсми рәвештә ачылды. Дин әһелләре, мәхәллә халкы тәкбир әйтеп башланган эш дәвамлы булсын дип дуга кылды. Аллага шөкер. Аның авырлыклары булса да инде җигеп чыгарга насыйп булды Раббым разы. Безнең Аллага шөкер, безнең мәхәлләбездә 2 картыбыз бар, 3 картыбыз. Алар даими җуалар. Аларның бөтен кагыйдәләрен дөрес иттереп башкаралар. Һәм дә әбиләр өчен әбиләребез бар. Алар инде һәр даим әбиләрне юлда катнашалар. Мәетханәдә бөтен уңайлыклар да бар. Җылылык кертелгән кайнар һәм салкын су, теләүчеләргә кәфенлекләр дә тәкъдим ителә. Уларга кашам кирәк. Мөмкинлеге булмаган иләрне алып кайтып җуарга мөмкинлеге булмаган кешегә моны булдыру бик кирәк иде кашан. Булардан тыш мәчеттә мәрхүмне искә алу йоласын уздыру өчен дә уңайлыклар каралган. 30-40 кешегә исәпләнгән аш бүлмәсе, кухня бар. Шулай итеп, хәзер Нурлатта да мәет җирләү йоласын бөтен шартына туры китереп үтәүне дини белемле кешеләргә тапшырырга мөмкин.